Бәхетле көнем яңа 34-нче сезонда сәхнәгә чыккан беренче спектакль. Ул үз-үзеңне ничек бар шулай кабул итү һәм абсолют ярату хисе турында. Театраль әсәрдә Татар авылында узган бер көн тасвирлана. Шунысы игътибарга лаек, бу спектакльне рус режиссеры сәхнәгә чыгарган. Импровизациялар күп булды, сәхнә күренешләрен актерлар, рәссамнар бергә уйлап чыгардык, ди ул. Я такой дала импульс, такую задачу. Мин артистларга иң бәхетле көннәрен искә төшерергә куштым. Алар үз авылларын, мин исә үз авылымны искә алдык. Шуннан соң бер кичкенә баланың авылда үткәргән бер көне турындагы хатирәсе барлыкка килде. Премьерларның тагын берсе «Ак чәчәкләр» кебек спектакле. Бу әсәр Татар театры өчен сенсацияга тең пьесаны табиб язган. Казанның 7-нче хастаханәсендә ревматология үзәге җитәкчесе булып эшләүче Равия Мухина. Әлеге спектакль Габдрахман Әбсәләмов тууына 100:10, «Ак чәчәкләр» романы басылып чыгуга 55 ел тулуга багышлана. Без кем, яшьләр турында сүз әйтсәк, без бу дөньяда нәрсә телибез? Безнең максатларыбыз нинди? Менә шушы тема булса, яшьләр рәхәтләнеп театрга йөриләр. Әлбәттә, аларны бу темаларны якынайтыр өчен театр эчендә төрле техник чараларны да нык кулланырга кирәк. Кариев театры яңа сезонга берничә премьера әзерләгән. Алар арасында Гаясыз хакый әсәре буенча куелган Сөннәтче бабай спектакле, татар халык әкиятенә нигезләнеп сәхнәләштерелгән Камыр батырның заманча варианты һәм Алтын чәч спектакле бар. Классик әсәрләрне, мәктәп программасындагы әсәрләрне ул мәктәптә өйрәнү әле бер хәл, ә безнең сәхнәбездә бара нәкъ менә шуларга нигезләнгән бик күп премьералар һәм бик күп дәвам итә торган спектакльләр. Ул яшь тамашачыга үзенә күрә бер нәтиҗәләр ясар өчен һәм үзенә фәлсәфи оятка алыр өчен бик әйбәт дип уйлыйм. Актерлар да яңа сезонга яңа көч топлап килгән. Бүгенге көн минем өчен бик бәхетле, чөнки сезоныбызны башлап җибәрәбез, кәефләр бик күтәренке, шәп. Тамашачы белән очрашсак, безнең өчен аннан да олырак бәхет юктыр артист өчен. Габдулла Кариев театрындагы күпчелек спектакльләргә Пушкин картасы белән дә кереп булачак. 14-тән алып 22 яшькә кадәрле егет-кызлар аларны бушлай карый ала. Таңсылу Насырова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.